Hayırlı erте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ония Гыбадуллина, безнең бүгенге чыгарылышта. Нурлат районында механизаторларга урып җыюны беренчеләрдән булып тәмамлау бурычы куелды. Агымдагы ел башыннан гына да Казан Кремленә миллион ярымнан артык турист килде. Бу узган ел белән чагыштырганда 200 мең кешегә күбрәк. Яшелүзән районының Васильева бистәсендәге сулык су төскә кергән. Бу бакалар үлегә сәбәп була аламы? Татарстанда урып җыю кампаниясе дәвам итә. 1 гектардан уртача уңыш 41 центнер. Алдынгылар рәтендә Нурлат районы да бар. Әлеге районның яшь комбайнчылары Татарстан дәүләт телевидениесе игълан иткән хезмәт кешесен данлыйбыз бәйгесенең финалына чыгу өчен тырыша. Урак барышын безнең хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Республиканың иң көньягына урнашкан Нурлат районында урып җыю эшләре беренчеләрдән булып башлана. Механизаторларга беренчеләр рәтендә тәмамлау максаты да куелган. Нурлат сөте хуҗалыгында уртача уңыш 1 гектардан кимендә 32 центнер булыр дип фаразлана. Кайбер кырлардан хәтта 40 центнерга кадәр ашлык суктырылган. Аллага шөкер, комбайннар 100% әзерлектә чыктык. Неге соңарак калды, конечно, быел уборка, но тем не менее тырышабыз вакытында алып калырга. Иртәдән кичкә хәтлек егетләр полный боевой готовностьта. Районның ашлык суктыру нәтиҗәлелеген арттыруда әлеге хуҗалыкның өлеше зур. Дөрес, әле башкарыласы эшләр күп, әмма яшь комбайнчылар эштән курыкмый. Хезмәт кешесен данлыйбыз конкурсының финалына чыгарга исәп тота. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы. Татарстанда колдыкларны җыю һәм эшкәртү буенча тагын 2 полигон ачарга җыйналар. Бу хакта тарифлар буенча дәүләт комитетының Чаллыда үткән коллегиясендә әйтелде. Бу үзгәрешләрнең коммуналь түләүләрдә ничек чагылыш табачагын аңлаттылар. Бу турыда тулырак хәбәрчебез язмасында. На кухне в мае 1 куб, в июне 2 куба стало уже, в июле совсем расхода не было. Көндәлек дәфтәрдә санагычларның 2 ел дәвамындагы күрсәткечләре. Алар һәр айның 25-нә кадәр яңартылып бара. Аннары электрон форматка күчерелә. Анатолий Попов шул рәвешле коммуналь хезмәт чыгымнарын тикшереп тора. Ләкин бу айда аның саннарында үзгәреш бар. 1 августтан Россиядә тарифлар артты. Димәк, август өчен артыграк түлисе була. Бернишләп тә булмый дип аңлаталар тарифлар буенча дәүләт комитетында. Коммуналь челтәрләрне яңартырга кирәк, ләкин моны инвестицион программаларны кулланып кына эшләп булачак. Что касается тарифного источника, его недостаточно для покрытия емких проектов. У нас общий объем финансирования. Мондый күләмле проектларны тариф чыганаклары белән генә каплап бетерү мөмкин түгел. Гомуми чыгымнарның күләме 21 миллиард сум. Тариф чыганаклары шуның яртысына гына җитә. Челтәрләрне яңарту өчен акчаның бер өлешен муниципалитетлар һәм инвесторлар капласа, тагын бер өлешен шәһәрдә яшәүчеләр каплый. Калдыклар белән эшләү буенча инвестицион программалар бар. Су буенча да бар. Республикада әлеге программаларның саны 18-дән 45-кә кадәр җитте. Коллегиядә комитет карамагындагы оешмалар акчаның ничек тотылуы турында хисап тоттылар. Алыштырырлык техниканы безгә дустана булган илләрдән эзләячәкләр. Калдыкларны утилләштерү турында да сөйләштеләр. Чаллы полигоны хәзер 90%-ка тулган. Шуңа да Татарстанның көньяк өлешендә, Лениногорскида һәм Алабугада 2 полигон төзергә җыйналар. Алабугадагысы әле килештерү дәрәҗәсендә. Айзилә Батырханова, Регина Софиуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Коммуналь хуҗалык темасын дәвам иттерәбез. Казандагы электр челтәрләренең 40% авария урынын автомат рәвештә табарга мөмкинлек бирә торган акыллы челтәр программасына тоташкан. Шуңа да өзеклек килеп чыккан урынны табу өчен 1 минуттан да кимрәк вакыт җитә. Әмма акыллы челтәр ничек кенә тиз эшләсә дә, ут сүнүләрне булдырмау өчен шәһәрдәге барлык компанияләрнең дә бер булып оешкан төстә эшләве кирәк.
Июль тикшерүләре вакытында Росреестрда 34 өстәмә участок ачыкланган. Ведомство шул рәвешле даими системалы анализ үткәреп тора. Бу торак йортлар төзү өчен яңа мәйданнарны ачыкларга мөмкинлек бирә. Моңа кадәр тагын 30 объект табылган булган. Җир кишәрлекләренең бер өлеше Питрәч районында урнашкан һәм алар хәтта күп фатирлы торак төзелеше өчен дә яраклы. Хәзер барлык бу мәгълүматлар Росреестрның бердәм һәркем файдалана алырлык төзелеш өчен җир сервисына кертелгән. Агымдагы ел башыннан гына да Казан Кремленә миллионнан артык турист килгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 200 мең кешегә күбрәк. Кайбер туристлар Татарстанга сәфәрләрен төрле фестивальләр, сабан туйлар, ярминкәләр һәм республикабызның башка күп санлы һәм мавыктыргыч мәдәни вакыйгаларын уздыру вакыты белән бергә туры китерергә тырыша. Тулырак хәбәрчебез видеоизмасында. Турларның дәвамлылыгы буенча фикер йөрткәндә Казан белән кызыксыну 2 тапкыр арткан. Әйтик, элек Татарстан башкаласына 1-2 көнгә килгән булсалар, хәзер бу вакыт уртача алганда 4-5 көнгә җиткән. Чит ил һәм Россия сәяхәтчеләре Казан Кремленә түгел, башка истәлекле урыннарны да карарга омтыла. Тагын Болгарга һәм Зөя утрау шәһәренә барырга кирәк. 2022 ел башыннан гына республиканың истәлекле урыннарында элеккегә караганда 50%-ка күбрәк турист булган. Өстәвенә күп кенә туристлар сәфәрен фестивальләр, ярминкәләр, тарихи реконструкциялар белән бергә үткәрергә тырыша. Августа будет проводиться международный фестиваль. 13 һәм 14 августта Бөек Болгар Урта гасыр орышы халыкара фестивален уздырабыз. Болгар биләмәләрендә үткәрелә һәм ул Россиядә иң масштаблы тарихи реконструкцияләрнең берсе. Халыкара джаз музыка фестивале узачак концертлар 4, 11 һәм 19 августка кадәр билгеләнгән. 28 августтан түгәрәк уен Бөтен Россия татар фольклоры фестивале башлана. Тагын бер яраткан фестиваль Зәядәге Том Сойер Фест фестивале. Мы обычно говорим о фестивалях, которые там вот... Без гадәттә килдем күрдем фестивальләренә чакырабыз. Мин исә барысында Зәядәге Том Сойер фестиваленә чакырам. Үз иҗатыңны да күрсәтергә мөмкин булган төгәл кызыклы акция. Алабуга гадәттәгечә 5-7 августта Бөтен Россия Спас ярминкәсендәге кунакларны кабул итәчәк. Узган ел аенда 10 мең кеше булган иде, ә бу ел тагын да күбрәк көтелә. Более 90 аттракционов будет работать, 37... 90-нан артык аттракцион, 37 ишегалды рестораны эшләячәк һәм әлбәттә бу көннәрдә безнең барлык туристик күргәзмә объектларының 17-се дә эшләячәк. Дина Нәҗметдинова, Инна Данилова, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Яшел Үзән районының Васильева бистәсендәге сулык алсу төскә кергән. Әлеге вазгыятькә ачыклык кертү максатыннан экологлар сулык урнашкан бистәгә юл тотты. Тулырак алдагы сюжетта. Әлеге кадрларны Евгений Ефремов берничә көнлек ясаган. Карасиха күленең ислелеге алсу төскә буялган. Васильева бистәсендә яшәүчеләр сулык табигый булмаган төскә керү сәбәбе химик калдыклар ташлауда дип фаразлый. Вдруг в этом году появляется Васильевский феномен, и вода... Кайберәүләр суның төсе сүсем барлыкка килгәнгә күрә үзгәрде дип фикер йөртә. Мин әлеге фаразлар белән килешеп бетмим. Бу сүсемнәрнең чәчәк атуын ниндидер химик матдәләр китереп чыгарырга мөмкин. Химик матдәләр чыгарылуы мөмкин түгел. Тирә-якта җитештерү заводлары юк. Яр буендагы иске тырбалар күптән эшләми. Охшаш вакыйга 6 ел элек тә булган. Ул вакытта сулыкта балыклар үлгән. Экология министрлыгы инспекторлары су составында фенолның 16 тапкырга артуын ачыклый. Действительно, это было шокирующе, когда... Әлеге яңалык мине бик тетрәндерде. Җәй артык эссе булмады. Хәтта бакалар да үлә башлады. Ул вакытта предприятиеләрдән чыккан сулар сәбәп дип атадылар, ә пычрану чыганагын ачыклый алмадылар. Васильева бистәсендәге яшәүчеләр мондый вакыйганың кабатлануыннан курка. Экология министрлыгы инспекторлары әлеге сорауга ачыклык кертә. Поступило обращение граждан. Белгечләр тарафыннан су пробалары алынган. Мәгълүмат 10 көн дәвамында билгеле булачак. Шуннан соң гамәлдәге законнар кысаларында чаралар күреләчәк. Район администрациясе әлеге хәлне контрольдә тотуын хәбәр итте. Бүгенгә су төсе үзгәрмәде. Барысы да тәртиптә. Тикшерү нәтиҗәсе 10 көн дәвамында билгеле булачак. Шуннан соң пычрану чыганагының сәбәбен ачыкларга мөмкин. Дина Нәҗметдинова, Булат Шакиев, Александр Шоткин, Татарстан яңалыклары.
Шығарылышыбызны дәвам еттіребіз. Урам Экстрим паркында татар тілінде брейк-данс бойынша мастер-класс болып узды. Шара Қазан мэриясы тарафынан шәһәрнең парк һәм скверларында уза торган хәрәкәттә бәрәкәт проекты кысаларында оештырылды. Безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та бию серләренә өйрәнеп кайтты. Тулырак алдагы видео язмада. 1, 2, 3, 4. Брейк-данс буенча татар телендәге мастер-классны брейкинг профессиональ мәктәбе тренеры, брейкинг буенча халыкара һәм Россия чемпионатлары катнашучысы Рушан Илдарханов һәм бөтен Россия һәм халыкара фестивальләр җиңүчесе Руслан Шайхетдинов алып бардылар. Безнең бүген Казан су ярында хәрәкәттә бәрәкәт проектының чираттагы мастер-классы. Әйтергә кирәк, Казан мэриясе әлеге проектны былтыр 2021 елда Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында башлап җибәрде. Һәм әлеге башлангычнан да уңышлы булды һәм без аны быел да дәвам итәбез. Халык чыннан да яратып кабул итә. Бүген инде яшьләрчә брейк-данс буенча мастер-класс уза. Хәрәкәттә бәрәкәт проектының төп максаты әлбәттә биюгә, спорт дәресләренә өйрәтү, ләкин бию хәрәкәтләренә, спорт хәрәкәтләренә өйрәтеп калмыйча, аларны нәкъ татар телендә, татар сүзләре аша өйрәтү. Ягъни биюгә һәм спортка өйрәтеп кенә калмыйча, инде татар теленә дә, татар телендә популярлаштырырга телибез шушы проект аша. Дәрестә теләгән һәркем заманча бию юнәлешендәге хәрәкәтләрне өйрәнә алды. Бары тик бер генә таләп: катнашу өчен уңайлы өс киемендә һәм аяк киемендә килергә кирәк иде. Бу брейк-данс өйрәтү буенча мин үзем дә бәләкәй чакта брейк-данска өйрәнергә теләгән идем. Һәм баламны монда алып килү форсаты булгач, бу минем өчен бик зур бәхет булды. Моннан алда Кабан күле буенда йогада булган идем, биюләрдә булган идем. Бүген ул монда күчте һәм мин монда да килергә булдым. Төрлечә була, ул бит мастерларына да карый, кемгә килүңә да карый, нинди кайф белән килүңә да карый, һава торышына да карый. Төрлечә була, һәр вакытта да шуй, һәр вакытта да яхшы кайф белән китәм. Әлбәттә шундай берләр кирәк, бигрәктән татарча була, бик ошый миңа. Һәм мин үземнең баламны һәм гаиләмне, гомумән дусларымны чакырам монда һәр вакытта да киләм. Бик шат, чөнки брейк-данс мин уже 27 ел катнашам. Менә шуның өчен хәзер беренче шундый мастер-класслар ясыйлар һәм күрсәтәбез. Балалар өйрәнәләр, аларның әти-әниләре карыйлар һәм аларга ошаса, может быть, тоже катнашалар. Безнең өчен ул бик шатлык. Әйе, мотор күренеш. Мин профессиональ биюче, мин шул бию белән генә яшим. Минем эшем бию. Искәртеп узыйк, хәрәкәттә бәрәкәт парклардагы җәйге иҗат һәм спорт дәресләре 2021 елда Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында башланып китте. Узган ел 14 мастер-класс оештырылды. Быел проект дәвамында ярмәк багы, татар бию нигезләре, чечетка, аэробика, татар халык бию буенча мастер-класслар булып узды. Фәннур Хәсәнов, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Алимент түләүләре аерым контрольдә тора. Һәр айның беренче җомгасында алимент түләттерү мәсьәләләре буенча гражданнарны кабул итәләр. Алимент түләттерү проектын эшкәлекләре турында актуаль әңгәмә сәхифәсендә сүзне Алия Галиуллинга бирәм. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Исегезгә төшерәбез, без Татарстан Республикасы буенча башкарма эшләрне оештыру бүлеге баш инспекторы Динар Латыпов белән алимент түләү темасына сөйләшә башлаган идек. Динар әфәнде, исәнмесез? Теманы дәвам итеп, суд приставлары хезмәтенә ничек мөрәҗәгать итәргә? Башкару документы үтәү өчен түләргә тиешле кешенең яшәү урыны буенча суд приставлары бүлегенә тапшырыла. Аңа башкару эшен кузгату турында гаризада беркелә. Гаризада алимент алучы кеше суд приставына шулай ук алимент түләргә тиешле кешенең эш урыны, аның мөлкәте яисә яшәү урынын үзгәртүе турындагы мәгълүматларны да хәбәр итә ала. Әгәр түләттерүче кеше эшнең кайсы суд приставлары бүлегенә алып барылырга икәнен белмәсә, ул башкару документын турыдан-туры идарәгә юллый ала. Нинди документлар җыярга кирәк моның өчен? Моның өчен, иң беренче документ ул
башкарма документ һәм гариза эш кузгату өчен. Алимент түләргә теләмәүчеләргә суд приставлары ешрак нинди чаралар күрә? Әгәр дә инде бурычлы кеше эшләми икән, алимент түләттерү өчен гамәлгә ашыру кысаларында суд приставы башкаручылары аңа эшсез буларак исәпкә басу һәм алга таба эшкә урнашу өчен халыкның мәшгульлек үзәгенә юллама бирә. Ләкин шуны әйтеп үтәргә кирәк, Конституциядә кешенең хезмәткә хокукы беркетелгән һәм мондый юллама мәҗбүри үтәү чарасы булып тормый. Бурычлы кеше мондый юллама белән мәшгульлек үзәгенә үз теләге белән мөрәҗәгать итә. Узган ел 1200 юллама бирелде. Эш эзләүче буларак 805 кеше исәпкә басты. Бурычлы кеше эшсезлек буенча пособие ала. Шул пособияны ала башлаганнан соң, суд приставы билгеләнгән алимент күләмен пособиядан тоткалап кала башлый. Менә алимент түләмәгән өчен законда нинди җаваплылык төрләре каралган? Әгәр дә алиментлар үз вакытында түләнмәй икән, бу вакытта бурыч күләме барлыкка килә һәм ул мәҗбүри үтәтү чараларын куллану өчен нигез булып тора. Эш кузгаткан вакытта ук суд приставы бурычлы кешенең мөлкәти хәлен, ягъни аңа каралган мөлкәт, аның эш урыны, мөлкәти хокуклары турындагы белешмәләрне билгеләү өчен гаризалар юллый. Алимент түләмәгән очракта суд приставлары бурычлы кешенең мөлкәтен кулга алу һәм сату буенча чаралар күрә. Хезмәт хакыннан алимент тотып калу турында карарлар да чыгара. Өстәвенә, алиментларга кагылышлы эшчәнлек категориясе буенча суд приставы хезмәт хакыннан 70% күләмендә акча тотып калу турында билгели ала. Шулай ук башка чараларда кулланыла. Әйтик, бурычлы кеше махсус хокуктан, мисал өчен, мәсәлән, машина йөртү таныклыгыннан файдалану хокукыннан шикләнә, аның өчен чит илгә чыгу тыела. Бүгенге көнгә 10 меңгә якын бурычлы кешенең алименты хезмәт хакыннан тотып калына. 2500 тирәсе кеше махсус хокуктан файдалана алмый һәм быел гына да 706 кешенең мөлкәте шул исәптән автотранспорты кулга алынды. Динар әфәнде, тулы җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Кирәкле киңәшләрдә булды дип уйлыйм мин бу җавапларыгызда. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Тарихлы, китаплы халык бер кайчан югалмый. Кай вакыт теге яки бу вакыйгалар, шәхесләр турында истәлек, хатирә язып калдырмый мөмкин түгел. Тапшыруыбызны китап сәхифәсе белән Ләлә Зәйнуллина дәвам иттерә. Исәнмесез, иң изге һөнәр ияләре табиблар турында чыккан беренче китап Габдрахман Әбсәләмовның Ак чәчәкләре булса, икенчесе олы җанлы кеше хирург һәм профессор Галиевның Язмышы дигән китаптыр мөгаен. Милли китапханәдә медицина фәннәре докторы профессор Ринат Галиевның тормышына һәм профессиональ эшчәнлегенә багышланган китапны тәкъдим итү кичәсе булды. Бер генә китап түгел, ә менә романнар, томнар язырлык. Чөнки әлеге кешенең тарихы бер яктан бик каты гади булса, икенче яктан ул бөтен кеше өчен үрнәк булырлык тарих. Ринат Харис безнең Галиев, ул Россия тарихында булган күп язмышларны кабатлый торган язмыш, һәм ул урысча да бик шамалы гына белгән хәлдә үзен менә нинди зурлыктагы, нинди дәрәҗәдәге Россия гына түгел, бөтен дөнья күләм танылган уролог дәрәҗәсенә үстереп җиткерә. Ул профессор да, ул трансплантолог да, ул шул ук вакытта онколог да, ул бик күп кырлы талант. Ринат Галиев Татарстанда медицина өлкәсендә кеше органнарын күчереп утыртуга нигез салган шәхес. Россиянең һәм Татарстанның атказанган табибы. Россия һәм Европаның уролог, онкологлар оешмасы әгъзасы. Ул нинди генә авырлыкта булмасын, ул операцияләргә алына торган иде һәм аның операциясе һәр вакытта уңышлы уза торган иде. Шуңа күрә аның үзенең алымнары булды, аның укучылары бик күп. Аның укучылары
Татарстаннан башлап, мин беләм Сирия илләрендә, Афган илләрендә, якын һәм ерак чит илләрдә бик күпләр. Ул 40 елдан артык дәвалау эше белән шөгыльләнә. Шуның 30 елын республика клиник хастаханәсендә бөерләр күчереп утырту бүлеген һәм нефрология кафедрасын җитәкли. 2 тапкыр Ак чәчәкләр премиясына лаек була. 2019 елда вафат. Күп нәрсә җитеп бетмәй иде. Күп нәрсәне үзебез эшләйдек. 80 елдан башлап, ул зав кафедра булып күчте, яңа аркыбага күчкәч инде. 80 шуннан башлап, менә соңгы вакытка хәтле бүтән нәрсәләрне тормышка ашырдык. Алтын куллы нәрсәгә тотынса да булдыра торган кеше. Бу китапта безнең бергә эшләгән карточка фотографияләр бар, бүтәнчә исәнендә залда утыралар. Безнең беренче пересадка ясаган больнойларда утырганда залда 16 яшьлек малай да. Үзенең уникаль операциялары белән ул меңләгән кешеләрне үлемнән йолып кала. Аның исеме Россия медицинасы өлкәсенә алтын хәрефләр белән язылган. Ренат Харисовичны мин эшкә килүдән беләм 89 елдан. Ул шын зур шәхес, зур укытучы. Беренче операцияларны миңа өйрәткән кеше ул. Шуның белән бер ул гомер буе ул врач булырга да өйрәтте, хирург булырга да өйрәтте, кеше булырга да өйрәтте. Ул үзе бик кешелекле кеше, бик оста шәхес, бик оста куллы хирург. Ул иртәннән кичкә кадәр зур операциялар ясый торган. Ул вакытны bir җирдә дә безнең илдә ясалмаган операцияларны ясый торган кеше. Китапның идея авторы хатыны Галия Галиева, язучы авторы Валерий Мирошников. Кичәне Валерий Мирошников Лилия Аппакова белән бергә алып барды. Акгүлләрдән җан җылысын алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Әйе, ак чәчәкләрдәй ак күңелле, изге җанлы кешеләр генә саваплы да, җаваплы да хезмәтне үти, шатлык өләшә аладыр. Авыллар тарихын өйрәнү изге һәм кирәкле гамәл. Кайбыш авылы тарихы турында китап нәшер ителде. Авторларның сүзләренчә, алар авылдашлары Хәлим Гарипов калдырган кулъязмаларны кулланган. Татарстанның атказанган төзүчесе Фәрит Гарипов Казанда, Әдип Садриев Буада яши. Китапны алар 7 ел элек яза башлый. 2022 елда китап басылып чыга. Басманы һәйкәлләрдә безнең хәтер дип атаганнар. Һәйкәлләр кабер ташларыннан даже укып, галимнәр тарихның кайдан килеп чыкканын, кемнең кайчан яшәгән, нәрсә эшләгән, аңлап безгә тарихлар язалар. Шуңа күрә безнең киң хәтерле памятникта 474 кеше язылды. Һәрберсе китапка лаеклы кешеләр. Бөек Ватан сугышында һәлак булган Кайбыш авылы егете Хафиз Төхбиев авторлар сүзләренә караганда Советлар Союзы герое исеменә тәкъдим ителә, ләкин дәрәҗәле исемне ала алмаган. Китапта Кайбыш авылы турында күп мәгълүмат бар. Аның беренче йөз битен Хәлим Гарипов язып калдырган. Ул мәктәпнең беренче директоры, заманында Маяк колхозына нигез салучы булган. Кулъязма Казан федераль университетында сакланган. Шулай ук җирле китапханә материаллары да кулланылган. Хәлим абыйдан калган иң беренче тарихта миндә саклана кулъязма. Авыл тарихы, мәчет тарихы, мәктәп тарихы һәм дә biz Тукай музей директорының Гүзәл Фәрдин кызы белән тоже тыгыз элемтәдә күп мәгълүматларны ул безгә биреп бара. Без аның белән бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк. Үткәннәрне барлап, олыларны зурлап яшик дип бүгенгә саубуллашам. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.